Айгөл Әхмәтғалиева. Соңғы өмет. Баш куям тезләреңә лә, яшь куям эзләренә. Карчыкның ишетелер-ишетелмәс кенә моңланып утыруын көтелмәгән шәрелдек тавыш бүлде. Әттекәй генәм, әллә баскычта йоклап утырасың инде Шәмсинуртай? Мәрткә китмәгәнсеңдер бит? Гомергә чорсыз булды шушы Фәгыйлә. Исәнлек саулык сорашмас. Теленә килгән беренче сүзен тәгәрәтеп төшерергә ашыгыр. Хәл генә алып утырамла, Фәгыйлә күрше. Йомышың килендә булса, ул эштән кайтып җитмәде бит әле. Шәмсинур карчык теле телгә йокмас бу хатынны әллә ни өнәп бетерми иде. Шуңа да сүзне озакка сузарга теләмәде. Юкла, Шәмсинуртай, бу юлы синең янга керешемие. Менә терәк котылдым теге албастыдан дигән идем. Котылырсың бар. Кабердә ятып та тынгылык күрсәтәсе юк икән. Төн буе тишемә кирип йөдәтә. Саташып бетәм, кыйнап ташлагандай уянам иртән. Шулай инде, бәхетеңне бер сыйыр сөссә, көтү көткән акчаңны да җыеп ала алмассың ди минем Нурислам. Кешеләр хәер бирергә кирәк дигәч, сиңа кергәнем. Үзең белгәнчә укыштырып курашәле. Котылмам микән шул пәридән? Инде гүриясе булган биянаңны ямсыз сүзләр белән искә алма килен. Холкы кирделе чыктылы булса да, Фатиха начар кеше түгел иде. Ходай урынын җәннәттән бирсен. Кичәле Шәмсинуртай, син дә сөйләп торма инде. Аның ишләрдә җәннәткә үрмәләсә, синең урының кайда булыр микән соң? Гомер буе намазлык өстеннән төшмәдең. Безнеке. Фәгыйлә сөйләмәсенә дигәндәй, кулын ачу белән читкә селтәп алды. Биянасын искә төшерү аның ичендәге бөтен җиннәрен бер юлы кузгата иде ахрысы. Хатын усалланып, ямсызланып китте. Аның кыланмышлары соң. Даяркалар эштән кайтыр вакыт җиткәнен көтәр иде. Ыштан балакларын сызганып, итәген ике якка кыстырып, пуф-пуф килеп, әй тотыныр баскыч юарга. Янәсе күрегез, киленем идән юарга да ярамый минем. Фу, шул баскычның ике сайгагын юешләп куя иде шунда. Өйгә керсәң, аркылысын алып буйга да куймаган була. Ярар, сөйләсәң сүз бетмәс инде ул. Хәйремне алда. Үзең дуга кылырсың Шәмсинуртай, яме? Ачуланма, Фәгыйлә. Булдырып булмас, диде хатынның такылдавыннан туярга өлгергән Шәмсинур әби. Әллә нишләп, бу араларда зиһенем чуалып тора. Дугаларны да буташтыра башладым. Алай бик теләсәң әнә, Гөлширә катына барып кара. Мәрхүм әби анаңның рухына багышлап дуга кылыр. Әйтерсең тамагына кылчык кадалды Фәгыйләнең. Ык дигән аваз чыгарды да тынсыз калды. Тик аның бу халәте озакка сузылмады. Ул гадәттенчә автоматтан сиптергәндәй тыкы-тыкы килә башлады. Мыскыл итүеңме бу? Диде суза төшеп. Гөлширәдә абыстай булсын имеш, акылын аракысына кушып ичеп бетермәгән булса гына инде, берәрчә күшкәлек сәдака эләкмәс микән дип бит сыпырып утырадыр. Әкрен тамганы салып бирсәм, минем Нурисламым үзе дә майтарып ташлый аны. Үткән эшкә салават. Гөлширәне тикшергәнче. Үзеңә бер карасаң икән син дип өстәмәкче иде Шәмсинур әби. Тыелып калды. Фәгыйлә дә синең белән сөйләнеп торган мин жүләр дип уйлап куйды да, ничек кергән булса, шулай пырылдап чыгып та китте. Чынлап та, соңгы вакытларда Шәмсинур карчыкка әллә ни булды. Сүзгә саранайды, сүлпәнләнде, яңагына таянып, көннәр буе тәрәзәгә багып утырырга гадәтләнде. Моңарчы иртәдән кичкә кадәр карчыкның үзе әйтмешли, әби патшаның әле бу, әле теге әмере яңгырап торган йортта сәер тынлык урнашты. Булай да колакка каты иде,
ишетүе бөтенләй начарайды. Хәер, бер үк сорауын кабатлый, сабыр савыты тәмам тулган килене артыграк кычкырып җибәрсә, «Ниемә дип ул хәтле акырасың? Саңгырау кеше бар мәллә?» дияргә дә күп сорамый үзе. Гомер булмаганны авыз иченнән җыру килеп йөри башлады. Ничә карасаң да бер үк сүзләрне кабатлый иде карчык. Баш куям тезләреңә лә, яшь куям эзләреңә. Улы Галиулла да, килене Кәшифә дә Шәмсинур әбинең бу кыланышына башта әллә ни әһәмият бирмәделәр. Ләкин моңа кадәр 5 вакыт намазның берсен калдырмаган әниләренең булай җырлап йөрүе сәер, бик сәер иде. «Әнкәй, олай-булай ширләмисеңдер бит?» дип сорыйсы итте Кәшифә бер көн. Шул сүзгә балалар кебек үксеп елап җибәрде карчык. «Әллә нәрсәгә генә булды шул килен. Чынлап та ширләп киттем бугай. Менә атагы Сафиулла белән ашлык сугарга барырмын дигән идем. Бер үзе генә китте бахрым. Эшләрем үзелә бит шуны кызганып. Авыр булыр инде ялгызына». «Ни сөйләвең бу, әнкәй? Нинди әтәй? Нинди ашлык?» «Соң атагы Сафиулланы әйтәм бит. Җитмәсә, җылы ыек башында алырга оныткан. Булмаса, кичкырын үзем илтеп кайтыйм микән әллә?» Кәшифә кисеп аударгандай лап итеп урындыкка утырды. Шәмсинур әби акылыннан язган иде. Тугызынчы дистәне ваклый башласа да, Шәмсинур карчык килене әйтмешли, җен кебек таза иде әле. Хуҗалыктагы бөтен нәрсәгә җитешә. Су сибә-сибә бакча җиләге үстерә, кош кортын тәрбияли, дигәнче ыек баш бияләен бәйләп ташлый. Күзе дә яшьләрне көнләштерерлек, кирәген дә кирәкмәгәнен дә ай шәп күрә иде. Улы, килене, оныклары күзлек киеп телевизор алдына килеп тезелгәндә, ул ишек буенда җеберләп утырган җиреннән: «Эй Аллам, бу агач аяклы әдәмне кичәдә асып үтергәннәр бит. Бүген тагын асып маташалар. Ни галәмәт?» дип ах-вах килеп ала. «Кичәге серийны кабатлап күрсәтәләр. Кысылмый гына утыр әле, әнкәй, ишеттермисең?» Әлбәттә, Кәшифәнең теш арасыннан сыгылып чыккан бу сүзләре әбинең колак шәрифләренә барып җитми җитүен. Шулай да киленнең зәһәр карашы 1-2 минутка телне тыярга мәҗбүр итә. Бераздан янә буйрулы тавыш ишетелә. «Галиулла, улым, иртәгә бозауларга тал кисеп алып кайтырга кирәк. Аскы буа янына төшәрсең. Анда яшь таулар күбрәк. 60 яшькә таба барам. 6 яшьлек урнына да күрмисең, әнкәй». Ни хикмәт? Шушы кырыс тәләпчән карчык кулына Коръән китабы алса, үзгәрә дә куя. Авыз иченнән бисмилласын әйтеп, Коръәннең саргайып, читләре теткәләнеп беткән битләрен ача да, искиткеч моңлы итеп көйләп укып җибәрә. Бу минутларда аның еллар шаукымы төсен җуеп бетерә алмаган күзләре дә, тирән җыерчыклардан торган йөзе дә, ияк астыннан бәйләп куйган ап-ак яулыгы да башка һич кемгә күренмәгән, үзләре генә белгән нурда кыена кебек. Эй, гомерләр дигән. Бар иде бит Шәмсинур әбинең дә баскан җирендә ут уйната торган яшь, чая чаклары. Ире Сафиулла да төшеп калганнардан түгел, арыслан йөрәкле иде. Шулай булмаса, күрше авылга утырмага килгән Шәмсинурны көпә көндез урлап качар идеме? Яшәгән кадәресен матур, ләкин аз,
Һай, аз яшәделәр. Бер артлы уллары Галиулла, кызлары Зәйтүнә туып, гаиләләре түгәрәкләнде дигәндә генә сугыш башланды. Баш куям тезләреңә, яшь куям эзләреңә дип җырлый-җырлый Сафиулла да китте. Басу капкасы янындагы пар наратларга сөялеп озатып калды аны Шәмсинур. Йөрәккәйләре сизенде микән? Томырылыплар карады Сафиулласының киткән юлларына. Насыйп булмады шул Сафиулласына кайтулар. Булмады. Аның турындагы соңгы хәбәр кара пишәтле кәгазь кисәге генә иде. Түзде Шәмсинур. Тешен кысып булса да түзде. Һәр намазында Худайдан үзенә сабырлык, балаларына иминлек, бәхет сорап ялварды. Ахирәттә булса да ире Сафиулла белән күрештерүне теләде. Гомер сукмагының ахырына якынлашкан саен, Шәмсинур әби үзенең үткәннәрен тагын да ешрак искә төшерә башлады. Аллага шөкер, чиста яшәде. Тәне генә түгел, җаны да, иманы да чиста булды. Тик ни үкенеч, иманның нәрсә икәнен балаларына да, оныкларына да төшендерә алмады. Аларга Аллаң ниде, муллаң ни. Алларында әнә тилебәдәрләре булсын да, яннарында магнитофон дигәннәре үкереп утырсын. Хәтерендә шулай бер вакыт оныгы Гөлия йокларга әбисе янына яткан иде. Ятсам, я Алла, турсам, я Алла, бу йокымдын тора алмасам, бакый иман бир Алла. Әбинең ишетелер-ишетелмәс кенә мөнәҗәт килеп ятуы Гөлиягә кызык тоелды ахыры. Кыз сырыйсы итте. Әбекәй, синең җырың бигрәк кызыгаймы? Иман дигәнең нәрсә соң ул? Шәмсинур карчык бер ара сүзсез торды. Иман китерер өчен иң элек Алланың барлыгына, берлегенә шиксез ышану, 5 вакыт намазны калдырмау кирәген ипләп кенә үзенчә аңлатырга иткән иде. Оныгы икенче якка әйләнде дә ятты. Әйем, муенымнан асам дисәләр дә, төнге йокымны калдырып, дуга укып утырасым юк минем. Шәмсинур әби эндәшмәде. Авыз эченнән генә тәүбә, тәүбә, я Раббым, үзең ярлыка бу гөнаһлы балаларны дип теләп алды. Шулай да карчыкның җанын сөендергән берәү, 2 үй аша гына яшәүче Гөлширә бар иде авылда. Бу хатынның язмышын үзенеке белән чагыштырып якын итте аны Шәмсинур әби. Белмәссең. Югыйсә, 2 көннең берендә баш төзәтергә аракы теләнеп йөргән хатынны авылда берәү дә яхшы сүз белән телгә алмый иде. Әле 40 яше дә тулмаган, ләкин элекке сылулыгы җуелып, карчыклар кыяфәте кергән. Күзләрендә яшәү дәрте калмаган Гөлширәнең яшьтән үк бәхете булмады. Яратып сөеп яшәгән беренче ире Хәлил колхоз печәнен алып кайтканда, агач күпер җимерелеп, буага чумды. Исерек булган диделәр дә, шуның белән бетте китте. Әби патша заманында салынган ул агач күперне кем карарга тиеш булган? Анысын тикшереп нитеп тормадылар. Шайтан суына якын да килә торган кеше түгел иде Хәлил. Нахак гаип белән кабергә төшерделәр Газизен. Икенче ире исә мәрхүмнең капма каршысы булды. Кәеф Сафа яратты. Шулай инде. Иртә уңмаган кич уңмас, кич уңмаган һич уңмас. Балалары аякка гына басып килгәндә, авылда яманаты таралган Саимәгә ярып чыгып качты ир кисәге.
Елап, яше бетте, бәгыре катты Гөлчирәнең. Кемгә алыштырды? Хурлыгы ни тора бит? Иренең ниндидер мугҗиза белән сакланып калган шешәсенә юлыккач, онытылыйм әле бер ичмаса диде дә, шуннан башланды. Ойнырга курыкты. Ойныса, аның алдында күзләрен мөлдерәтеп, әниләренең ашарга әзерләвен көтеп утырган аш балаларыннан башка бер ни дә юк иде. Өмет тә, ышаныч та, барысы сүнгән, җимерелгән. Биреште Гөлчирә, биреште. Сабыр канатлары бик тиз сынды. Дөрес, миенең кайсыдыр бер почмагында бетәм бит мин булай дигән сыйык кына уй вакыт-вакыт баш калкытып куя иде. Гадәттә, андый чакларда Гөлчирә Шәмсинур әби янына кереп утыра. Җиңел иде аңа бу карчык янында. Ни гаҗәп, үзүк исереккә сәлам бирмә, ул бирсә дә син алма дип кабатларга яраткан Шәмсинур әби Гөлчирәне читкә тәрмәде. Әллә җанын үтәли күрә идеме ул аның? Кызгана идеме? Аның намаз укыган чагына тап булса, Гөлчирә ишек тупсасына утыра да, тын гына көтә. Нәрсә уйлый ул мондый минутларда? Анысын бер Ходай үзе генә белә. 3 ел буе күрмәгән хезмәт хакын бүген бер юлы, җитмәсә акчалата түләячәкләр диюче булса, авыл халкы бу кадәр үк гаҗәпләнмәс иде. Әмма Гөлчирә эчүен ташлаган, чәч маңгаен ак яулык белән каплап, намаз укый башлаган дигән хәбәрне акыл кабул итә алмады. Ничек кенә чәйнәмәсеннәр, нәрсәгә генә юрамасыннар, Гөлчирәнең тормышы төбеннән үзгәрде. Йортына җылылык, балаларының йөзенә нур инде. Бер көнне шулай сөт тапшырган акчасына ни дә булса алып кайтыйм дип кибеткә төшкән иде. Ул кергәндә 4-5 сатучы хатын Мәдинәнең авызына карап бакканнар да шырык-шырык көлешәләр. Тегесе исә телендә сандугач сайрата. Кемгәдер акыл өйрәтә иде. Нәмәгә аптырап калдың, Гөлкәем? Соң, аппараты юк инде, пычагым аманысы. Олы кәстрүлең бардыр бит. Биразын шуңа бушат та, кәстрүл эченә берәр нәрсәгә бастырып, бәләкәйрәк табак утырт. Олы табакка салкын су салып, кәстрүлеңне капла да, эчтәгесенә иң зәһәре җыела инде, малай. Шулаймы, Гөлчирә? Гөлчирә эндәшмәде. Хатыннар янә шаулашып көлештеләр дә, сүзләрен дәвам иттеләр. Кичә Нәсимең салам китергәне, Кадрия. Абау, сүгенеп тә куя инде, малай. Ничек колакларың түзә икән синең? Исең киткән иске шикмәнгә. Бер күнеккәч, аның фәләнеңне фәлән итим дигәннәре җаным бәгырем булып кына ишетелә инде ул. Янә иһа-һайлап көлгән тавыш. Я Раббым, моңарчы бер ни күрми, бер ни ишетми яшәлгән икән лабаса. Күңел күскәйләремне ачтың, Ходаем. Инде моннан соң рәхмәтеңнән ташлама. Әле кайчан гына ул да нәкъ шушы хатыннар кебек иде бит. Күрче, ничек үтеңне сытарлык итеп, аты юлы белән сүгенәләр. Һәр берсенең өендә җылы урында көмешкә су утыра инде аларның. Кемдән индирәге икәнен әле дә яхшы хәтерли Гөлчирә. Абау, хәзер искә төшерсәң дә җирәнгеш. Шул чак Мәдинә нәрсәдер үлчәп маташкан җиреннән, эшеннән бүленми генә Гөлчирәгә эндәште. Кара әле, малай. Кеше көлдереп, булай кәфенгә төренгән кебек йөрмә инде, зинһар. Бөтенесе бармак төртеп күрсәтә бит үзеңә. Синең ишеләр генә тәртипкә сала алса бу дөньяны,
Без әллә кайчан җәннәттә яшәр идекле. Минем булай яшәвем үзем өчен кирәк. Көләсе килгән кеше көлсен. Бер туктар әле. Үзең дөрес әйтәсең. Бөтен кешедә Худайга иман китерсә, тәртибе, рәте булыр иде дә соң. Әзерләп куйганнар ди. Әнә, элек авыл кешесен үрнәк итеп куя торганнары. Имеш әдәпле, ярдәмчел, инсафлы. Хәзер шул әдәпле авыл ирләренең яртысы төрмәдә утыра. Кайсы урлашып, кайсы кеше үтереп. Хатыннарга кадәр күршесенең казын урлый бит. Яшьләрне кара инде. Бар белгәннәре ичүдә сугышу. Кая барсыннар? Колхозда да ни җүнлеше булмасын. Эшләгән кешесе еллар буе акча төсе күрмәсен. Җыелып утырырга клубы да юк бит ичмасам. Гомер булмаганны авылны уйнашчы хатыннар басты. Әтәбәтә гүләйт итә. Ходай булса, әзрәк тигезләр иде кешеләрне. Бу кадәр мыскыл иттермәс иде Гөлширәкәем. Хатыннар да сүзгә кушылдылар. Соң әнә Шәмсинур тәйнегенә карагыз, бахыр. Гомер буе Аллага табынып яшәде. Бүген ул акылдан язган карчыкның кемгә кирәге бар инде, җә? Әле бер көн Кәшифә сөйләп тора иде. Эштән кайтуыма газ краннарын бұрып ашып бетергән, тын алмалы түгел иде ди. Шырпы да сызган булса, өйе белән күккә часы булган бичара. Төн уртасы дими, турып киенә дә Сафиулланы каршыларга барам дип әйтә ди. Бер көн бөтен ярмаларны бергә кушып болгатып бетергән. Утырып еладым ди Кәшифә. Безнең биянай җәза бирергә теләсә, Ходай кешенең акылын алыр дип әйтә торган иде. Дип куйды хатыннарның берсе. Гөлширә аңа түгел, балаларынадыр ул җәза. Ул мескен карчыкка нәрсә? Үзенекен эшли бирә. Таякның юан башы бүтәннәр җилкәсенә төшә бит. Алар җәфалана, диде дә, аласа ибрендә алмыйча, кибеттән чыгып китте. Хатыннарга әйтерсең гайбәт сатар өчен яңа җим ташланды. Шәмсинур әбидән башланган сүз йомгагы әкрен генә сүтелә барып, һәр йортның капкасын кагып, авылның икенче урамына юнәлде. Шәмсинур әбинең хәле исә бу көннәрдә тагын да начарланды. Тәне таза сау булса да, ул үз гомерендә тумауның да нәрсә икәнен белмәде. Төннәр буе ыңгырашып чыга башлады. Сафиулла, тәнкәйләрең сызланадыр шул. Утларда янасыңдыр, син әйтәм. Хәлләреңне дә җиңеләйтә алмайым бит. Ниләр кылайым? Ул инде улы Галиулланы Сафиулласы дип белә иде. Бер төнне йокысыннан сикереп торды да, улы белән килене яткан бүлмәгә кереп, кычкырып елап җибәрде. Яңа хатын алып кайткансың икән. Әйтәм, яныма да ятмыйсың, дип өзгәләнә үксергә тотынды. Галиулла инде ничәнче мәртәбә: "Әнкәй, мин бит синең малаең, саташма инде", дип әйтеп караса да, карчык аны тыңларга да теләмәде. "Яныма ятмасаң ятма. Кырыемда җыруыңны гына җырлап утыр, Сафиулла. Баш куям тезләреңә әле. Яшь кыям эсләреңә." Шулай кабатлый сабыйларча үксеп, йоклап та китте Шәмсинур әби. Икенче көнне ул йокысыннан басынкыланып уянды. Телендә һаман Сафиулласы иде. "Йөзкәйләреңне бер күрсәм, тынычлап үләр идем, Сафиулла. Бүген төнлә ишек аша гына чакырдың. Күрмичә дә калдым үзеңне. Урлап качарга килгән булгансыңдыр инде. Әткәй бүлмәмне бикләп куйган шул." Килене көндез ялга кайтканда, Шәмсинур әби шкафтагы бөтен кием салымны төенчекләргә төнәп бетергән. Үзе шуларны саклап утыра иде. "Ярар, инәкәй, мин
үзебезгә кайтып китәм инде. Сафиулла чакырды. Парат җигеп көтеп торам диде. Сау бул, гаепләп калма. Кәшифә аңа күзенең агын әйләндереп бер карады да, бар икән күрәсләрем дигәндәй, авыр сулап куйды. 5 былтыр сугышта үлгән Сафиулланы сөйләүдән кайчан туктарсың икәне, дия кухня ягына узды. Солдаттагы улы Рафистан хат килгән иде. Тынычлап, шуны укып алмакчы булды. Карточкасында җибәргән булган улыкаем, бакчы, наратларга сөялеп төшкән. Ябыгыбрак та киткән шикелле. Эй, бала. Кәшифә кул аркасы белән дымлы күз төпләрен сөртеп алды. Хатны кат-кат укып чыкты да, пөхтәләп кенә конвертка салып, өстәл тартмасына тыгып куйды. Аннан соң карчыкны ашатты, чертте һәм тагын ниләр майтарып куярсың инде дип сөйләнә эшкә китте. Шәмсинур әби исә төенчекләрне бер сүтеп, бер төйнәп арыгач, яңа шөгыль эзли башлады. Изләнә торгач, өстәл тартмасындагы конвертка юлыкты ул. Тартып ала күрмәсеннәр тагы дигәндәй, кабалана актарырга тотынды. Әстәгъфирулла. Сафиулла. Син ләбаса. Шәмсинур әби калтыранган куллары белән Рафисның фотосын сыйпый иде. Аның берән-сәрән генә калган кирпекләре яшькә чыланды. Аякларының кисәк кенә хәле китте. Карчык үз-үзен белештермичә идәнгә чүкте. Я Раббым, теләкләремне кабул иттең бит. Сафиуллам белән күрештердең. Сафиулла дим. Никләр бер авыз сүз дәшмисең? Син әйтәм, үлгән дигән булдылар. Ышанмадым. 50 елдан артык көттем бит үзеңне. Рәхмәт төшкере. Исән икәнсең, җанкаем. Һаман шул наратлар янында көтәсеңме мине? Исеңдәме, Сафиулла? Җырлый киткән идең басу капкасы буеннан. Баш куям тезләрең әле. Яш куям эзләреңә шул. Әллә ниләр бирер идем, ах дигән сүзләреңә. Үзде бит үзәкләремне шул җыруың. Миндә син киткән якларга карап, күз яшьләремне әз түкмәдем. Аллага шөкер. Насип булгач, күрештек бит менә. Наратлар янында очрашырбыз дисеңме, Сафиулла? Шәмсинур әби карточканы йөзенә якынрак китерде. Яшькә чыланган яңакларына терәде. Сафиулласына куеп куйгандай охшаган оныгының күзләренә соңгы кабат сөеп яратып карады да тын калды. Әбинең йөзеннән ниндидер җиңеллек, сөенеч сирпелә иде. Шәмсинур әбине зиратка алып китәр алдыннан ишек алдына байтак кеше җыелды. Әкрен генә яңгыр тамчылары төшә башлады. Гөнаһлы бәндәләрнең күбәюеннән әрнеп, җир йылый идеме? Әллә күкләр Шәмсинур әбине шулай күз яшьләре түгеп, соңгы юлга озаталар идеме? Аңламассың. Чөнки әдәм балаларының берсе дә еламый иде. Гөлчәчәк Хафизова укыды.